Яшілік болсын ойларымызда. Қабатлансын барын ұқыларда, ұларымыз қызыларымызда. Жер шықлар бейк көбейді деймәгіз, күзгілерге қарамасан көренімей. Күңелін жейді да, үйрәкін сегізді, ғымыр өткерлігі сезілімей. Күңелін жейді да, үйрәкін сегізді, ғымыр өткерлігі сезілімей. Күңелін жейді да, үйрәкін сегізді, ғымыр өткерлігі сезілімей. Тотар музыкаль телеканалы ТМТV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы. Дуслар, мен Фирузе. 5 апрель күні ТМТV премияларын тапшыру тантанасы гірлешек. Менің бұл шарада бик тәжіңесім келе. Сізден тауышлар күтіп қалам. 5 апрель. Пирамида. 260-34-34. Алло, сәлем. Алло, привет. Хәлләрің ничек? Минем хәлләр шәп. Үзең ничексең? Яхшы. Сиңа әйтер сүзем бар. Хәзер киләм. Көт. Мин сине яратам. Яраттым һәм яратачакмын. Син минем мәңгелек мәхәббәтем булып калачаксың. Әмма ләкин без синең белән бергә була алмыйбыз. Ничегрәк шушы той хатын тапшырырга икән? Сәлам. Хәлләрең ничек? Яхшы. Синең яраткан чәчкәләрең. Матур. Син матур. Киттекме? Nikahlı bu yazılar, bıyılı sipneyi nazılar. Elle indi seni kilmegeniga. Yollarına varayım, yaşımı tıya almayayım. Seni sızlığım erkayım, bu tıkanıga. Yollarına varayım, yaşımı tıya almayayım. Seni sızlığım erkayım, bu tıkanıga. Bilemsin de mine, üzülüp suyganına. Gözlerinde sağış yağılar. Özünü kalmaysın, niye yazalıysan? Süyemeli ipekçi dağında. Özünü kalmaysın, niye yazalıysan? Süyemeli ipekçi dağında. Seni sıyıp doyamam, mehabetten uzamam. Meni suygan yorlar bo'lsa da
مركايم وتسادة Сезне безнең туебызның кадерле кунагы булырга чакырабыз. Зур ихтирам белән сезне көтеп Айнур һәм Айгөл. Бәхетеңне тапкансың, бәхетле бул. TMTV. Яршалыда зур жыр бәйрәме. Татарча солянка. Рәсим Низамов, Шәшкә, Эльмира Нагимова, Руслан Кираметдинов, Хәмдүнә Тимергәлиева, Динә Рафаэл Латыповлар, Рамил Галимҗанов, Альфина Азгамова, Салават Күзәлем, Алсу Фарахшина һәм башкалар. 31 март Сарасадык исемендәге концертлар залы. Филус Кахиров. Татарстанның атказанган артисты үзенең иҗади төркеме белән ир-яңа концерт программасын тәкъдим итә. 8 март Мәскәү, Измайлова концертлар залы. 10-11 март Казан филармония. 21 Әлмәт, 22 Азнакай, 23 Мөслим, 24 Яршалла. Бәйрәм концертларына рәхим итегез. Түзмейшә булмый, ләкин түзәргә күп калмады. Тиздән 10 апрель көнне филармония концертлар залында үзенең тәүге концерты белән 5 тапкыр Татар җыры премиясе лауреаты Рамил Галимҗанов Казанда. Билетлар билетонлыктару сайтында һәм филармония кассасында. Ваш долг банкам более 300 тысяч рублей? Платите из последних сил? Начать жизнь без долгов можно уже сегодня. Знайте, у вашей проблемы есть законное решение. Центр списания кредитных долгов 210 1056. 30 ел бергә. Айдар Галимов. Юбилей тур. 27 март Мәскәү Космос концертлар залы. 28 март Санкт-Петербург. 2 апрель Әгерҗе. 3 Ижау. 4 Кукмара. 6 апрель Казан. Ленин исемендәге Мәдәният сарае. Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. Татарча солянка тәкъдим итә. Кышны озатабыз, язны каршы алабыз. Җырлы кыймак бәйрәменә рәхим итегез. Илсаф Алмаз Зөлфирә Мирзаяновлар, Идрис Газиев, Динә Рафаэл Латыповлар, Ринат Рахматуллин, Резида Шарафиева, Казан егетләре һәм башкалар. Кыймак чәй белән сыйланулар. Җырлы кыймаклы солянка. 14 март филармония. 260-34-34. Hotline. Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәрвакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Hotline. TMTV.
шыққанда жаңа нұрлар бізді құшқанда көші язын қышын қойқанда баш ұшында тұрған ешқанда Yoz dunyoning yuzin yuvg'anday yozim bo'lib menga yo'l olsin Ümitima qanot qo'yganday tong yulduzi bo'lib yonaysin Ko'rsha quyosh chiqqanda Жаңа нұрлар бізді құшқанда Көші язын қышын қойқанда Баш ұшында тұрған ешқанда Көрші quyosh chiqqanda Жаңа нұрлар бізді құшқанда Көші язын қышын қойқанда Баш ұшында тұрған ешқанда Көрші Gel yanıma Min ışanaman gözlerime Gel yanıma Min ışanaman gözlerime Gel yanıma Min ışanaman gözlerime Gel yanıma Min ışanaman Döp deybe yürek Zengir su gözlerine qaraganda Bir muğjiza akiyat dengiz yorunda Her qarşı olgan tonglarda Kelesi yollarda menim vodiy jirda Durmuşumdan bir özük Varsa qo'ltig'i bo'yinda ko'rdim seni yüzün Lamborghini kapoti ostida 690 ot Men shobam jilni kiysib palmalarga toba Dubay bo'ylab bir zaman qarasam aytirsang vaqt ham bir dunyo to'xtab qoldi Kesishdi qarashlar tezaydi so'lishlar yo'qolib qolib aytdim Döpsiz dengiz sening ko'zlar yetmas so'zlar Ko'zlarimni anglatirgan men xayoliy jillar Aylantirdi boshni sendan kelgan eslar Meni shonam o'tkarir biz birga kunlar tunlar Gel yanıma Men ishonolmay ko'zlarime Gel yanıma Men ishonolmay ko'zlarime Gel yanıma Men ishonolmay ko'zlarime Gel yanıma Men ishonolmay Nishlardir tek singina yuragimning turida o'rinni yo'lab oldin Men bit hatta ko'p yillar ilhom shig'anag'in sensiz topolmadim Pulingni ber yanimga kel jibarim qisib tutam bir qachon jibarmim Bu mezgilni men hech cheksiz unuttirga tilamayman Dengiz bo'yinda u beshib to'lqinlarga qarab o'tiramiz Men seni quchoqlayim qarab she'rinda kiyish muhabbat dunyosida quyonamiz Kim senga men ham kim menga sen javob izlab topirga bektilim Tug'uning odavi tugil deb men ishonib yashayim Döpsiz dengiz sening ko'zlar yetmas so'zlar Ko'zlarimni anglatirgan men xayoliy jillar Aylantirdi boshni sendan kelgan eslar Meni shonam o'tkarir biz birga kunlar tunlar Gel yanıma Men ishonolmay ko'zlarime Gel yanıma Men ishonolmay ko'zlarime Gel yanıma
TMTV. Bu atnada шоу-біз тапшыруында Гүлназ Асаеваның машиналарға қарашы нинди? Машиналарга, техникага бик яхшы карыйм. Жыршыға штрафлар көп килеме? Ансын бик тәкъсиләп тормыйгындыр. Гүлназ буш вакытын ничек итеп уздыра? Ашарга пешерү, идәннәр ю. Популяр жыршы Гүлназ Асаева белән кызыклы репортаж. Шоу-біз без йолдызлар турында барысын да беләбез. TMTV. Uçradığında yollarımda, gelsin hazır uyularımda. Asla görmesen de yoksun. Kudayımdan bülek getirsin, bir aşımdı kirek bitsin. Sinden başka tırmış yoksun. Tutunuşup bulunu buluna, beyni gelir uyunu uyma. Sindi bilemin canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmezleri bulsun ne kadar. Sindi benim oluşarım bana da. Var bana da nigı doyam, gözlerine para duymam. Sina ben asla bileşer mi? Varlı yazmış vermeye giden, Kıyıp yaşar sensine girgen. Tiksin değil yanıp yaşardı. Tutunuşup bulana bulana, beyni gelir uyuna uyuna. Sindik bilemin canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sen bitmeyen hoşar bana da. Kızların iyi bari. Benim sana köp dolu yıldızlar böyle geçesim kile. Hazır mı? 1, 2, 3, haydi! Yaşayalı yanıtı derine, şiddet ömür gözü gözüge. Bana kuşlar girdik barlaşı. Şıladırmın nazlarına, Güne gidip yazlarına. Seni yine suyup yarattı. Tutunuşup bulunu buluna, beyni gelir uyuna uyma. Sindik bilemin canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sindik bilen oluşar bana da. Zor rahmet yıldızlarınız için. Tuğan dilde bir köp küsünü cümle getirip bular. Eytirge tilegenini eytip bitirip bular. Tuğan dilde tek bir küsünü cümle getirip bulmayın. Onun işik yaratkanını eytip bitirip bulmayın. Tutunuşup bulana bulana, beyni gelir uyuna uyma. Sindik bilemin canakta. Şeşilerini şeşerge beyle, sünmesleri bulsun ne kadar. Sindik bilen oluşar bana da. Sindik bilen oluşar bana da. TMTV. Татар музыкаль телеканалы TMTV премияларын тапшыру тантанасының 5-ші церемониясы.
иң-иңнәре арасында сез кемнәрне күрергә телисез? Барысы сайлаган җырчылар һәм җырлардан гына торган җыр бәйләме. Яраткан җырчың өчен хәзер үк тавыш бир. Тавышларны tmtv.tatar сайтында биреп була. 5 апрель. Пирамида. 260 34 34. Партнер Кукмара Металл Савыт Саба заводы Ошык акционерлык җәмгыяте. Лейла һәм Рөстәм Галиевлар сезнең шәһәрдә. 9 март Әлмәт, 10 Актаныш, 11 Мөслим, 12 Минзәлә, 13 Яршаулы, 14 Түбән Кама, 15 Алабуга, 16 Теләче, 17 Казан филармония, 18 Байлар Сабасы, 19 Арча, 20 Кукмара, 21 Балтач, 22 Алатны, 23 Лениногорск, 24 Урыссу, 25 Баулы, 27 Март Азнакай. Легендарный бренд джинсовой одежды в стиле casual LTB теперь в Казани. Широкий ассортимент мужских и женских курток, толстовок, джемперов, футболок, аксессуаров и джинсов на любой тип фигуры по доступным ценам ждут тебя. Будь с нами, будь в LTB. Проспект Победы, дом 91, ТРЦ Южный, центральный атриум, первый этаж. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар Башкортстанда. 23 март Куян, 24 Дүртөйле, 25 Чакмагыш, 31 Чишмә, 1 апрель Бүздәк, 2 Бакалы, 6 Ярмәкәй, 7 Миякә, 8 Яшергән. Шарапов шоу! Рамиль Шараповның тәүге концерты. Катнашалар Ландыш Нигматҗанова, Ләйлә Таишева, Зөлфәт Зиннурова, Зәлия Зиннурова, Рифат Зарипов һәм Шарапов иҗат төркеме. 8 апрель, Казан, ДК Ленина. Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. TMTV. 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 Бу язда сөйгән ярыгызга мәхәббәт аңлатырга ашыгыгыз. Әгәр дә сөйгән ярыгыз юк икән, аны табыгыз һәм барыбер мәхәббәтегезне аңлатыгыз. Иң яхшы киңәшләр Тап Мустафада. TMTV. Сәлам дуслар, сезнең белән янәдән топ клип һәм без Шәриф Җантлар. Нәрсә соң ул бәхет? Һәркем үз-үзенә шушы сорауны бирәдер. Кемдер бәхетне рухи байлыкта, кемдер сау сәламәт булуда, кемдер дуслар күплектә, мәхәббәтен табуда, гаиләдә, хезмәттә, әти-әнисе исән булуда күрә. Менә шушы әйберләр бер-берсе белән тоташып, бәхет чылбырын тәшкил итә. Бүген без йолдызларыбыз өчен бәхетнең нәрсәдән торганын ачыкларбыз. Киттек. Мин моны эшләргә яратмыйм, ләкин без кагыйдәләргә буйсынырга мәҗбүр. Болгар кызлары, бүген без сезнең белән саубуллашабыз инде, ачуланмагыз. Уңышлар сезгә. Суда уйный суда, алтын балык. Уйны шума алтынланы, алтынланы. Әллә инде минем белән, уйный шулай алтын балык, алтын балык. Әллә инде минем белән, уйный шулай алтын балык, алтын балык. Тапшыруыбызның иң шатлыклы мизгелләренең берсе. Каршы алыгыз, Атнаның премьерасы. Şedemin kuşlar davasında, satlı bir mon kanat kağışında. Hele senden birer haber miken, Күңелемнең сихри калган читкә. Ишетәм мин җилләр тавышына,
Ишетем мин гүлләр пышылдады. Җилләр куды кара болытларны. Кояш чыкты синең йөзең кебек. Шул җылыдан кинәт бетте мәрәк. Ишетем мин җилләр тавышында. Ишетем мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетем мин яңгыр тавышында. Ашатам мин сине барысына. Йөрәк типте чыгар булып ярсып. Хисләр тора түгеләргә ташып. Ишетем мин җилләр тавышында. Ишетем мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетем мин җилләр тавышында. Ишетем мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Ишетем мин җилләр тавышында. Ишетем мин таулар балкышында. Күреп калдым уйчан күзләреңне. Ишет әле синдә сүзләремне. Популярлар унлаган Айдар Ракипов белән ашып җибәрәбез. Бәхет, оҗмах шикелле һәрвакыт алда. Оҗмах һәрвакыт алга дәшеп тора. Ул шундый хыяллы, серле бер көчтер инде. Бүген үзен бәхетле дип санаган кеше минемчә бәхетле түгелдер. Ул фәкать шатлык, канәгатьләнү кичерә. Бәхет ул матди хәлдә була алмый, аны тотып карап булмый. Күңел түрендәге хис, рухи халәт ул, ди Айдар Ракипов. Афәрин. Тамашачылар синнән мондый җавапны көтмәгәндер мөгаен. Тормышлар авыр. Бигрәктән шушы авыл белән шәһәр арасында. Менә шуңа күрә мин сине авыл белән шәһәр арасында мәсәбәтләрне килер өчен. Вот менә сиңа бер эш тапшырам. Давай син мине башкарып чыгарсың дип ышанам. Нигә туктадык? Килеп җиттек. Мин монда төшеп калыйммыни? Мин бу авылга кермим. Шашып, сөйләсем килә ынтылып. Урамнарда адашасым килә, буран дулаганда котырып. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк исен. Синең белән бары, синең белән бәхетемне килә табасың. Бары тик син
Yağmur yağan şaqta iniş bulup ile ağasın Bırak yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni ile tabasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni ile tabasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni ile tabasın Bəxtimni ile tabasın Рөстәм белән Ләйлә өчен тулы бәхет ул иртүк уянгач, балаларыбыз туган телебездә әти, әни, хәерле иртә. Без сезне яратабыз дисәләр, барлык кешеләр сау сәламәт булса, шулай ук жан күңел тынычлыгы булса, шуннан да зур бәхет юк дип саныйлар. Нурлы йөзләреңнән, назлы сүзләреңнән Акылымнан язамы күрәмесең Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны Бар дөньямны нурга күмәсен Син минем сулышым Күз нурыма кояшым Güzelim matурым, Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Син минем сулышым Күз нурыма кояшым güzelim matурым Көмешем алтыным Ходай биргән язмыш бүләгем Dünya matur yemeli, sen bulganга canım Seni gene üzülüp süygəngə Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim matурым Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Мин бәхетле бәгърем, син булганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерле. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim matурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim matурым көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Güzelim matурым, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем.
TMTV. Автомобиль для своих владельцев гораздо больше, чем просто средство передвижения. Со временем сиденья автомобиля теряют свой первоначальный вид, пачкаются, рвутся и выгорают на солнце. Пролитый сок или кофе, крошки, кетчуп, грязная обувь. Leamax представляет супер решение. Универсальные чехлы для автомобиля «Новая жизнь». Они способны защитить сиденье автомобиля от загрязнения и преждевременного изнашивания. Авточехлы изготовлены из специальной ткани Vinlux, состоящая из 3 слоев. Размер авточехлов универсален. Они идеально сядут на любые автомобильные кресла. Их современный дизайн придаст салону вашего автомобиля особый стиль и новизну. Комплект авточехлов «Новая жизнь» состоит из 12 предметов. Чехлы «Новая жизнь» защитят сиденья. Их можно быстро снять, чтобы отряхнуть или постирать. Стильные и суперпрочные авточехлы всего за 2990 рублей. Зөлфира һәм Алмаз Мирзаяновлар концертлары 9 март Мамадыш, 10 Яршалы, 11 Түбән Кама, 12 Зәй, 13 Сарман, 16 Арча, 17 Лениногорск, 18 Урысу. Ваш долг банкам более 300 тысяч рублей? Платите из последних сил? Начать жизнь без долгов можно уже сегодня. Знайте, у вашей проблемы есть законное решение. Центр списания кредитных долгов 210 10 56. Музыкаль шоу Зәйнетдин. Халык рухы, дәрте һәм яраткан көйләре заманча яңгырашта. 3 апрель Филармония. Казанда 1-нче концерт. 260 34 34. Татарча солянка тәкъдим итә. Кышны озатабыз, язны каршы алабыз. Җырлы кыймак бәйрәменә рәхим итегез. Илсаф Алмаз Зөлфира Мирзаяновлар, Идрис Газиев, Динар Рафаэл Латыповлар, Ринат Рахматуллин, Резида Шарафиева, Казан егетләре һәм башкалар. Кыймак чәй белән сыйланулар. Җырлы кыймаклы солянка. 14 март Филармония. 260 34 34. Популяр матур дуэт Ризат һәм Зинира Рамазановлар Хыялым дип исемләнгән өр-яңа программалары белән сездә 7, 8, 9 март Казан Филармония, 15-16 Түбән Кама, 17 Әлмәт, 18, 19 март Яршаулы. Хатлайн! Сәламнәр һәм котлаулар өчен һәрвакыт сәбәп бар. Аларны үз вакытында җиткер. Татар радиосында кайнар 60 минут. Хатлайн! TMTV. Алдагы җырчыларыбызга бу сорауны биреп туруда мәгънә юк. Ни өчен дип уйлыйсыз? Чөнки алар булай да иң бәхетле гаилә. Шулай. Экраннарыбызда Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең мине артык дисең. Мин әйтәм аны артык дим. Бу мәхәббәт күптән таныш булган. Кагыйдәне гаман кабатлый. Үзе яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган. Кагыйдәне гаман кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя. Син яраткан, сине
Bana tüptü gerek diler Iş pışmaktan tıra bu dünya Bu mehabet kökten tanış bulan Halideni hamanı kabatlı Özün yaratmağın seni siye Seni yaratkan seni yaratmay Bu mehabet kökten tanış bulan Halideni hamanı kabatlı Özün yaratmağın seni siye Seni yaratkan seni yaratmay Bu mehabet kökten tanış bulan Halideni hamanı kabatlı Özün yaratmağın seni siye Seni yaratkan seni yaratmay Bu mehabet kökten tanış bulan Halideni hamanı kabatlı Özün yaratmağın seni siye Seni yaratkan seni yaratmay Özün yaratmağın seni siye Seni yaratkan seni yaratmay Seni yaratkan seni yaratmay Seni yaratkan seni yaratmay Иң мөһиме үзем һәм якыннарым исән сау булу. Яраткан эшем һәм мине яратып тыңлаган тамашачым булу Динияс. Бүген син топ клип тапшыруның тәүге урынында. Игътибар экраннарга. Ураннарың белән килсин миңа давыл булып Чистар тәле күңелемне әрну борчуларым кавып Килсин миңа бер наз булып Килсин киле моңлы җыр булып Калсын йөрәк төрләремдә әйтелмәгән сер булып Килсин миңа бер наз булып Килсин киле моңлы җыр булып Калсын йөрәк төрләремдә әйтелмәгән сер булып Яңгырларың белән килсин Ялтырасын яшеннәрең Уят әле хисләремнең Бик еракта яшергәнең Килсин миңа бер наз булып Килсин киле моңлы җыр булып Калсын йөрәк төрләремдә әйтелмәгән сер булып Кояшларың белән килсин Яктыр тормыш күкләремне Сине көтеп күпме юллар Ничә гасыр үткәнемне Килсин миңа бер наз булып Килсин киле моңлы җыр булып Калсын йөрәк төрләремдә әйтелмәгән сер булып Килсин
Күтмәгән сер булыр. Тимирбай бұл сұрауға бұлай деп жауап берді. Бәхет ул һәр вакыт алда була. Гомумән бәхетле мизгел генә булырга мөмкин. Сагынып сөйләрлек гамәлләре булсын ди иң мөһиме.